Татарстан Яңгасыр каналында турыдан-туры эфирда Таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Бүген тапшыруда кабат тел мәсьәләсен күтәрергә булдык. Мәгълүм булганча, президент күрсәтмәсе буенча 30 ноябрьгә кадәр мәктәпләрдә ана теле һәм рус теле дәресләрен ничек һәм ничә сәгать укытылуын тикшерәчәкләр. Һәм әлеге сөйләшүдән соң әлбәттә бик күп сөйләшүләр тагы да артты. Имеш-мимешләр дә безнең бит инде яраталар сөйләшергә әлбәттә. Һәм иң элек сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә. Менә шушы ана телен ихтияри өйрәнүгә калдыру турындагы менә шушы яңалыкны, сөйләшүләрне менә ничек кабул иттегез һәммәгез? Менә монда бу мәсьәлә буенча минемчә мин бик яхшы хәбәрдар. Чөнки 90-нчы еллар башында 10 ел дәвамында мин республикабызның фән һәм мәгариф министрлыгында милли белем бирү системасы идарәсенең җитәкчесе булып эшләдем. Ихтиярыга калдыру дигән сорау әлбәттә ул урынлы. Ләкин мин моны әйтеп китәргә тиешмен, җавапны бүтәнчәрәк. Безнең илдә, Рәсәйдә, шул исәптән безнең Татарстанда белем бирү югары уку йортымы, махсус урта уку йортымы, мәктәп, гимназия, лицеймы дәүләт стандартлары нигезендә алып барыла. Барлык төрдәге ул шәхси мәктәпләрдә дә шулай, дәүләт мәктәпләрендә дә шулай. Дәүләт стандартларына туры китереп, тиешле мәгариф органнары уку-укыту планнары эшли. Шушы планнар нигезендә һәрбер фән буенча программалар, дәреслекләр, методика әзерләнә. Һәм әлбәттә, ике дәүләт теле булган Татарстанда татар телен аерым алганда, чөнки безнең республикада татар теле һәм урыс теле дәүләт теле булып санала, аны ихтияри өйрәнү бер кашанда булмаячак. Чөнки дәүләт теле урыс теле кебек үк тиешле дәрәҗәдә, тиешле күләмдә өйрәнелергә тиеш. Аннан тагы бер нәрсәне әйтеп китим, Аңлатып китсәгез, демәк сезнең фикерегезчә, ана теле турында сүз барган вакытта без татар теле белән бутарга тиеш түгел, һәм татар теле турында борчылырга иртәрәк диясез килә. Аннан соң мин ана теле турында соңрак тагын бер кат әйтермен, чөнки безнең республика, күп милләтле республика, бездә чуаш мәктәпләре бар, чуаш телен аерым укыту мәктәпләре бар. Аннан соң бер нәрсәне әйтергә кирәк. Менә моны онытмагыз. Без педагогика, психология фән өлкәсендә эшләүчеләр моны инде 1000 тапкыр сөйләгәнебез бар. Тагын 1000 тапкыр сөйләячәкбез. Әгәр баланы ихтияри укуга өйрәнүгә калдырсаң, бүгенге балаларның 80-90% бер фәнне укымаячак. Укыту, әле ул үзең теләп кенә уку дигән сүз түгел, әле бар безнең укыту диктатурасы. Ул дәүләт эше. Мин бик борчылып, дөресен әйткәндә кабул иттем соңгы булган хәбәрләрне. Мин уйлыйм, менә татар теленә килгәндә без бик борчылырга тиеш менә хәзерге вакытта. Без менә үзебезне тынычландырабыз гына кебек түгелме? Менә федераль стандартлар бар, кануннар бар, Конституцион судның карары бар, хәзерге мәгариф министры Россиянең әйтә, татар телен өйрәнергә кирәк дип әйтә. Ләкин менә без интернетта күп утыручы кешеләр, мин күрәм, хәзер WhatsApp буенча әти-әниләр бер-берсенә җиткерә. Менә хәзер Путинның карары бар, ул әлбәттә карар түгел, прокуратурага күрсәтмә генә. Ләкин шулай да менә шушындый инструкция рәвешендә җибәрәләр, менә моны тикшерегез, укытучылар безгә яза башлады. Безгә әйтәләр, менә сыйныфка кергәч, укытучылар янына кергәч әйтәләр, кемдер менә хәзер иртәгә үз эшен югалтачак дип. Менә партизанникка инде күчкәннәр, менә хәзер күрдем фотолар, каядыр кыймаларга ябыштыра башлаганнар инструкция, ничек итеп татар теленнән ваз кичеп була. Дөресен әйткәндә, без шундый бик кискен вакытта, чөнки татар теле хәзер укыту системасында гына калмады. Хәзер татар теле ул сәяси инструмент, сәяси кырга кирип китте. Менә без шушындый хәзерге вазгыятьтә, минемчә. Әлбәттә, монда ялгыш ята безнең фикерләвебездә тагын бер юнәлештә. Әлеге дә баягы ул да булса, бүгенге законнарга без туры килә, бүгенге стандартларга туры килә. Әмма стандартларны аны бер көндә үзгәртергә мөмкин, һәм аны шулай булачагына инде без ниндидер сигналлар күрәбез дә. Монда иң мөһиме дәүләтнең үз позициясын белдерү. Ул әйтергә мөмкин, ирекле өйрәнергә дә мөмкин, ирекле түгел дә. Ул бүген әйтә икән, өйрәнсәң ярый, өйрәнмәсәң ярый дип, безнең халык
ул сигналларны, ул аны ишетә. Һәм әлбәттә, өйрәнсәң дә ярый икән, өйрәнмәсәң дә ярый икән дип, әлбәттә, өйрәнмәсәң дә ярый дигән нәтиҗәсен ясап куярга мөмкин. Шуңа күрә дәүләтнең моңа кадәр булган позициясе, ул да булса, дәүләт телләрен өйрәнү мәҗбүри дигәне. Аны халык шулай ук ишетә иде. Әлбәттә, нинди карар булса да, аны яклаучылар да бар. Һәм нинди генә фикер булса да, 5-6 кеше һәр вакыт кирегә кычкырып йөрүчесе аның була инде ул. Була. Өйрәнсәң, Хәзер күпкә киттеләр. инде монда дәүләттән сигнал булгачтын, әлбәттә, халык моны башкача да өйрәнмәсәң дә ярый икән дигән фикерне кабул итә. Моңа кадәр бит без менә сер түгел, бөтенебез коллективта руслар, башка милләт вәкилләре белән эшлибез. Алар да әйтәләр, әлбәттә, татар теле дәресләрен без аны филология, тел өйрәнү дәресе дип кенә кабул итмибез инде, аңлыйбыз. Бу сәясәт, дәүләтнең сәясәте, республикада яшисең икән, гаделлек булсын өчен, илдә тынычлык булсын өчен, тегесен дә өйрәнергә кирәк, монысын да өйрәнергә кирәк. Нәтиҗәсе белеп җиткермәсә дә, бу гаделлек дәресләре дип әйтсәң дә мөмкин. Хатип абый. Менә безнең нәрсә хакында сүз алып барсак та, иң әүвәл бит конституциябыз бар. Тип закон. Ул һәммәбез өчен мәҗбүри. Президентка да, аннан рядовой кешегә дә без шуны сакларга тиеш. Анда бит күрсәтелгән милләтләрнең тигезлеге, телләрнең тигезлеге, аннан инде милли телдә теге белем алу шулай бирелгән. Шуңа күрә безнең менә шундый президентыбыз тарафына әйтелгән икән, мин монда бераз теге ничектер бәхәслерәк дип кабул итәм. Аннан икенчедән бер як бар. Менә әгәр дә ихтияри, менә Әнвәр әфәнденең фикерен куәтлим мин. Әгәр дә без ихтияри куябыз икән, менә шул 70, 80, 90% балабыз бер фәндә өйрәнмәй. Тригонометриясында өйрәнмәй, башкасында өйрәнмәй. Шуңа күрә менә хәзер анда ихтияри белән кызыксындыру башканы бергә алып барырга кирәк. Менә шушы ягында. Аннан менә бер яктан безнең ниләрбез, түрәләребез, без үзебездә үзебезгә тиешле законнар, күрсәтмәләр чыга икән, файдалыны без аны үтәргә ашыкмыйбыз. Ничектер әлан сузабыз. Инде бераз безнең милләткә башка каршы бар икән, шундук менә булай инде смирно торабыз да үтәргә ашыгабыз. Бу инде менә Башкортстанда да шундый, бездә дә күзәтелә. Менә мин моңа бик борчылып йөрим. Бу ни генә түгел, тел мәсьәләсе генә түгел, бу милләт язмышы. Милләт язмышы. Һәм аннан тагын бер ней, Венера. Тагын бер фикерем бар минем. Менә без Татарстан хакында сүз алып барабыз. Бит Татарстаннан читтә дә татарлар бар. Шуңа күрә монда теге башка төбәктә яшәгән халыкларга да милли ашчылыкларга үз телендә хәзер белем алырга, аның укырга шартлар тудырга кирәк. Кирәк, моның турында без менә башка төбәкләр турында әле сөйләшербез. Ычкынсыз ут булмый. Менә бу сорауларда булай гына күтәрелми бит. Ни өчен нәкъ хәзер алар күтәрелә башлады? Әйдәгез әле бер видеоязманы карабыз, иганнар дәвам итәбез. Бу проблеманы юк дип әйтеп булмый. Әлбәттә, андый дәгъвалар булды. Шул вакытта бик күп дә әйтеп булмый. Соңгы 3 елда, 15-нче, 16-нче, 17-нче елда Татарстан Республикасы прокуратурасына 3 гариза кирде. Рус теленә дәресләр аз, күп шаракта татар телен күбрәк укыталар дип шулай әйтеп. Әмма безнең Татарстан Республикасының мәгариф турында законы нигезендә татар теле белән рус теле тигез күләмдә укытыла. Менә үткәрелгән тикшерүләрдә дә аларның шулай булуы ачыкланды. Рус теле киң күләмдә түгел, татар теле белән тигез күләмдә укытылачак. Менә кемнәр бит гаризалар яза, шулай бит. Кайбер илләрдә 3 гариза. Юк, булай әйтәм, менә кайбер илләрдә анда 5 тел өйрәнәләр. Өйрәнсен генә бала, яхшы бит инде 5 тел белсә, тагы да акыллырак була дип торалар. торалар. Әйткәндә, бу очракта менә 3 гариза дип алданырга кирәкми. Бу чынлапта аз күрсәткеч һәм тарих институтының ялгышмасам эзләнүе дә бар. Яшьрәк булган сайын буын башка тел өйрәнү, татар теле өйрәнүгә яхшы карый. Менә ялгышмасам ярты бала әйтә, татар телен өйрәнергә кирәк. Уйлап карагыз, шундый зур күрсәткеч, толерантлык күрсәткече инде дип әйтәм мин аны. Олырак булган сайын буын әйтә, юк, азрак өйрәнергә кирәк, яисә тулысынча, ләкин
Кем каршы татар теленә, аларның тавышы хәзер бик яхшы ишетелә. Информацион мәгълүмати кырда алар бик яхшы эшлиләр. Алар ишеттерәләр. Ишеттерәләр дә, шуңа күрә безгә уйларга кирәк, ничек итеп хәзер альтернатив фикерне белдерергә. Чөнки Татарстан башка ачлыклар өчендә, башка милли республикалар өчендә үрнәк булып тора һәм без авангардта. Без әгәр дә позицияларыбызны югалтабыз икән, димәк бөтен Россиядагы аз санлы милләтләр үз позициясын югалта дигән сүз. Кой вакытта ашчылык күпчелеккә үзенең позициясын тага башлый. Әйтик, без аны менә Европада да күрсәтәбез. Менә җинси ашчылыклар бар, әмма алар лидерлар. Алар 2%, әмма 98%-ны үзенчә биетеп йөртә. Шуңа күрә 3 гариза. Шуннан да җәмгыятебез михрибанлы безнең, җәмгыятебез акыллы безнең. Минем бүген эфирга килгәндә үз-үземә бер сүз әйттем, телевидение караучыларга бер сүзне әйтәсем килә. Рәхмәт әйтәсе килә Татарстан халкына 25 ел буе татар телен өйрәнеп, бездә татар теленә каршы ниндидер зур бер генә низахта булмады. Бездә бер кайчанда актив зур хәрәкәт булмады татар теленә каршы. Һәм бүген дә ул хәрәкәт юк. Әлбәттә ул 2% ул инде һәр вакыт бар. Әмма менә бу рәхмәтне халыкка җиткерергә кирәк. Мин киләчәктә дә уйлыйм, без моңа кадәр бер-беребезне аңлап яшәдек, алга таба да яшәрбез дип уйлыйм. Әгәр әмма менә татар теле кимсетелә, кыерсытыла, киметелә башласа, моның нәрсә белән тамамланачагын күз алдына китерү авыр. Әмма менә бер мисалга минем мисалга киткәнче аны бүген яңгыратырга без кирәк. моны һичшиксез яңгыратачакбыз, әмма рекламадан соң, ярыймы? Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяуны нуктасы тапшыруы. Рекламага китер алдыннан сез безгә мисал белән дә дәлилләп күрсәтәсез идегез. Әлбәттә, телләрне өйрәнү, гадел өйрәнү, мәктәптә өйрәнү мөһим мәсьәлә. Әгәр дә бу процесс тукталса, аның нинди ояныш нәтиҗәгә китерәсе турында әйтәсем килгән иде. Бір цитата. Число русскоговорящих за пределами страны сократилось на 50 миллионов человек за последние 25 лет. Это заявил председатель Комитета Госдумы России по образованию и науке Вячеслав Никонов, передает Интерфакс. С момента распада Советского Союза мы потеряли 50 миллионов русскоязычных. Эта тенденция продолжается. Столь значительные потери в числе говорящих по-русски связаны с тем, что в школах бывших стран СССР русский язык перестал быть обязательным для изучения. По-разному. Мәҗбүрилек бетте. Рус телендә сөйләшүчеләр саны 350 миллионнан 300 миллионга калган. Это необратимо, потому что русский язык сохраняется лишь там, где он является частью образовательной системы, считает Никонов. Менә бу ситуацияны рус теле буенча СНГ илләрендә узганбыз. Һәм моны Татарстанда татар теле белән кабатлап карарга мөмкин. Кирәк микән? Бер мизгел генә кебек, әмма шуны әгәр дә без дәшми генә уздырсак, нинди аяныч нәтиҗәләр булырга мөмкин? Шуңа күрә бу очракта безгә үзебезнең актив позициябызны күрсәтергә кирәк, дәүләткә ярдәм кирәк. Чөнки бу дәүләт телләрен өйрәнү дигән законны аны бит ул күктән төшмәде. Аны халык кабул итте, депутатлар кабул итте. Бүген шул ук депутатлар кабул итәргә мөмкин, өйрәнмәсәң дә ярый дигәнне. Шуңа күрә һәр вакыт президент янында шител терминологиясы белән әйтсәк, бар каршыгалар, каршыга политиклар. Алар бөтенесен битерик, кысык ябык диләр. Бар күгәрченнәр, алар әйтәләр бераз ирек бирик, шул чагында халык бергә тупланып яшәр диләр. Без әлбәттә бу чиракта күгәрчен һәм әмма безгә үз позициябызны якларга кирәк күпчелек белән. Һәм халыкның да үз позициясе булырга тиеш. Шулай бит? Анда бит булайрак шушында яңгыраган Яшкаралада. Инде рус теле, дәүләт теле мәҗбүри өйрәтергә шушыннан. Бит әгәр дә без карасак, Рәшәйнең үз эчендә инде дөресен әйткәндә 90% рус телендә бит. Бүтән як менә рус теле файдасына эшли. Хәзер аңа истәмә рәвештә без теге мәҗбүрилегне аңа гына биреп, башкаларга ихтияры калдырса, бу бөтенләй гаделсезлек була. Гайри табигый күренеш була бу.
Менә без гаделлек, ихтияри сүзләре безнең шунда еш яңгырыймы? Ольга Васильева татар телен өйрәтү законга каршы килми ул гына түгел, Татарстанда яшәп, я булмаса Башкортстанда яшәп, ипилек тозлыкта әгәр дә телне белмисең икән, ул да яхшы түгел дип әйтте. Бер яктан карасаң безнең күңелебезгә май булып китте. Әлеге сүзләр бер яктан караганда, икенче яктан караганда, бу бит гади сүз. Бу законда түгел, ниндидер яңа программада түгел. Бу шушындый фикер, килешми түгел. Чынлыкта бит аларны күрсәтмәләр бөтенләй икенче бара бит. Министрның шушындый сүз әйтүе безнең өчен бик мөһим фикер, аның позициясе. Менә монда мин бер нәрсә әйтеп китәргә тиешмен. Безнең татар телен, татар әдәбиятын укытуга каршылык ни сәбәпле килеп чыкты? Менә әйтәбез, бездә каршыгалар бар, шундый сәясәтчеләр бар, хикмәт анда гына түгел бит. Хикмәт безнең күп кенә аеруча Казанда мәктәпләребездә татар телен һәм әдәбиятын бик түбән дәрәҗәдә укытуда. Ата-аналар нәрсә әйтә? Ата-аналар әйтә, минем балам 11 ел татар телен укыды, ул татар телендә сөйләшергә өйрәнә алмады. Алар объектив әйтә. Ни өчен дөрес әйтә? Ни өчен шулай килеп чыкты? 90-нчы еллар башында без республикабызда һәр бер мәгариф идарәсендә, мәгариф бүлегендә мәгариф идарәсе җитәкчесенең милли мәсьәләләр буенча урынбасарын булдырдык. Ул хәзер дә шулай эшләп килә. Һәр мәктәптә милли белем бирү буенча директор урынбасары бар. Ни кызганыч, бөтен мәктәпләр безнең татар теле әдәбияты укытучылары белән тәэмин ителгән. Менә бөтен фән укытучылары белән чагыштырсак, мин моны аянып әйтәм, дөрес, алар арасында бик тәҗрибә, бик шәп укытучылар да бар. Ләкин татар телен һәм әдәбиятын аеруча безнең Казанда күп кенә очраклы кешеләр укыта. Чынлап та бала 11 ел укый, бер җөмлә яза алмый, бер җөмлә белми, хәтта безнең кайбер кызыкта түгел укырга. Кызыкта түгел. Аннан менә Ирек әфәнде шундый фактлар ачыкланды, чөнки безнең кафедра bütün предметлар буенча укытучылар әзерли. Шундый фактлар булды. Миндә аларның исемлеге бар. Безнең бар шундый укытучылар татар теле дәресләрендә математикадан йыгыга әзерләнеп утырыгыз, физикадан йыгыга әзерләнегез дип. Ягъни очраклылык бик күп. Бу ничектер татар укытучыларына карата фикерне мин бик күп тапкыр ишеткәнем бар. Ләкин мин бу фикер белән килешмим, дөресен әйтәм, килешеп бетермим. Без менә күп әйтәбез ситуация, нинди сценарий, фикерләр. Ләкин минемчә безгә кирәк менә хәзер ниндидер диагноз куелган, ниндидер рецептлар кирәк. Әлбәттә, беренче чиратта ул татар теле дәреслекләре, аларны тулысынча коммуникатив булдырып, менә шундый бер адым кирәк. Чөнки әти-әниләр алдында да бер яктан ул эффектив булачак, икенче яктан ул шундый популистик бер шундый адым мәгълүмат кырында да безгә өстенлек алырга бер адым булыр иде. Андый дәреслекләр хәзерләнә, аны тизләтергә кирәк. 11-нче сыйныфка тагын бер бер генә әйтеп бетерәм татар теле укытучылары буенча. Әгәр дә менә 10 ел эшләгәнсез икән димме, ничек татар теле укытучыларның дәрәҗәсе шулай төшеп беткәнсен? Аны димәк системага салып күтәрергә кирәк. Юк, күтәрергә кирәк булган димәк аны. Стажировкаларга кирәк укытучыларны Сингапурларга да җибәрделәр. Укытучылар белән еш сорашам, безнең студентлар да бар, аларның курсларында. Без инде бөтен Казанда теге татар теле әдәбияты укыту түбән дип килешмим мин моның белән. Арада беләсезме? Арада бик әйбәт укытучылар бар. Телне, әдәбиятны урыска да башкага да өйрәтә. Ләкин менә гомуми системада берәр нәрсәдер безнең кимчелек. Укытучыларның гомумән татар теле әдәбияты укытучыларның дәрәҗәсен күтәрмәү. Аларның шикте түбән. Икенче мәсьәлә. Менә хакимият тагын бер мисал әйтеп китәләр. Тагын бер мисал әйтәләр. Хөрмәтле җәмәгать, әйдәгез әле тагын бер видеоязма карабызыйк. Ансы Башкортстаннан килде. Аннары дәвам итәм. Биткә үчитеп, тунны якмый. Башкортстанда ана теле дип татарларга башкорт телен укытуда бара. Башкорт телен татар балаларына ике төрле тагалар. Имеш, монда татарлар түгел башкортлар яши дигән тезисне күтәреп чыгалар да, бу балаларны имеш тарихи ана телләренә кайтарабыз дип башкорт телендә укыту бара. Шуннан соң инде дәүләт теле дип тә башкорт телен тагалар. Нәрсәсе моның начар менә? Нәрсәсе начар? Татар әле балалар әле телен ныгымаган.
өйрәнеп кенә киләме, шул вакытта аңа якын, икенче бик якын, әмма фонетик яктан башка төрле икенче телне тагу, көчләп тагуймы, ул баланың башын бутый, гафу үтенәм, авызын бутый, телен бутый. Һәм ул ни татарча, ну башкортча инде әлбәттә ул сөйләшмәй, монда аның мөхите юк. Татарчада җүнләп сөйләшә белми, теле бозылып чыга. Шуңа күрә бу түрәләрне, бу сүзләре әлбәттә Башкортстанда әз генә икенче төрлерәк Татарстанга караганда кабул ителә. Әмма шулай да бер нәрсә ачык. Соңгы вакытларда ана телләргә каршы ниндидер сәясәт үткәрелә башлады. Менә шулай. Эрик әфәнде, килешәсезме сез әлеге фикер белән Шуннан беренче? да татар телен өйрәнү мәсьәләсе ул филология, педагогика мәсьәләсе түгел, татар телен башка телләренә. Бу әлбәттә, әгәр дә инде ничәдер татар теле укытучысының начар сыйфатлы белем бирүенә күрә бу хәрәкәт башланса, без аларны тәрбияләр идек. Әмма бүген сүз бармы бит әзерлексез татар теле укытучылары турында. Ике төрле караш булырга мөмкин. Менә бар, шуннан да бөтенесен кыскартып, яхшылап рус телен өйрәнү, милли телләрне өйрәнү, рус телен яхшы өйрәнүгә комачаулый дигән фикер. Әмма Татарстан мисалында без башканы күрәбез. Татарстанда 98 Чуваш мәктәбе бар, 24 Удмурт мәктәбе бар, 20 Мари мәктәбе бар. Бездә бар иврит телен өйрәнә торган һәм башка мәктәпләр. Бездә күп телле, бездә 3 телдә сөйләшәләр. Һәр Чуваш, һәр Мари, һәр Удмурт 3 телдә сөйләшә. Аңа карап Татарстанны бу таркатамы? Бу Татарстанны йомшартамы? Бу безне бүлгәлиме? Юк бит, бу безне берләштерә. Шуңа күрә менә шушы фикерне минем тирәнрәк җиткерәсем килә. Минем бер фикерем бар, бераз бәлкем аерылып тора торгандыр. Менә узган гына шундый тапшыру булды. Ислам академиясе. Биналары да әйбәт шауладык. Әмма шушында татарның, безнең динебезнең үзәге булган академия ачтык. Укыту гарәп һәм рус телләрендә. Ямагат, бу биттеге башка сиятырган әйбер түгел. Мин башта шаммадым. Һәм моның инде ректор, мин инде бераз аптырадым, безнең кадрлар юк микәнни. Рафик Мөхәммәдши инде Ислам университетында, Ислам институтында эшли. Монда да куйганнар. Ул кат-кат әйтә. Хәзер мин моны әйтәм, чөнки монда бу бит бик мөһим әйбер. Безнең җитәкчеләребез дә торды. Шушында безнең татар телебезгә урын табылмый икән, аның тарихына, безнең халкыбызның тарихына, әдәбиятына, бу белмим башка сиятырган әйбер түгел. Бу мәчәт дип әйтмәделәр бит анда. Булачак диделәр, татар теле һәм әдәбияты буенча анда укытулар булачак. Моңа без әйләнеп кайтырбыз. Әйдәгез, тагын бер видео язма карыйк. Үз ихтияры теләге булмаса, телне өйрәнә алмый кеше. Ләкин моның өчен шартлар тудырырга кирәк. Беренчедән без әйтәбез, рәхим итеп, пожалуйста, үз теләгең белән укый инде, үзеңә кирәк, бушлай тиеш, безнең тормышыбыз шулай дип без дәлилләргә тиешбез. Без аны моны эшләмәдек әле. Икенчедән, без кешене эшкә алганда, аның телләр белүен исәпкә алырга тиеш, дәүләт телләрен белгәнен. Шушы халыкларның телләрен белгән чиракта аның карьерасы яхшырак булырга тиеш. Ягъни без дәлилләргә һәм күрсәтергә тиеш. Кешене бит эшкә конкурс аша алалар. Ни өчен гуманитар фәннәр белән эшләгәнүчеләр, тел, мәдәният, милли мәсьәләләр, мәгариф белән шөгыльләнүче чиновниклар туган телләрен генә яки татар телен белмәгән килеш Татарстанда рәхәтләнеп карьера ясарга тиеш. Без шуны тормыш белән дәлилләргә өйрәтергә һәм шушыны оештырырга тиеш. Шул вакытта ихтияри өйрәнү булачак ул телләрне. Менә шундый фикер. Мин Ремзилә белән дөресен әйткәндә килешәм бу өлештә. Менә мәсәлән, әйтәләр, безнең дәүләттә телләр белән бик әйбәт, ләкин безнең татар теле дәүләт теле буларак, ул үзен ачып бетермәде. Урамнарга чыгабыз, менә Казан буенча саннар бар, фақат 2-3% кына илмә такталары татар телендә бар. Ничек инде ул менә Казанның баш каласында? Әлбәттә, менә безгә бу әтияниләр шулай ук әйтәләр, язалар. Ихтияр татар теленә юк. Димәк, без моңа җавап итеп, менә әйтеп бетермәгән фикер укытучыларның дәрәҗәсен күтәрү белән берлектә име, аларны шундый заманча укытучылар итеп, аларны стажировкаларга җибәреп, укыттырып, менә шундый дәрәҗәсен күтәреп, икенче яктан без чын тормышта татар телендә кертергә тиеш. Без инде ничә еллар буе шәһәр хакимиятенә язабыз, име хатлар язабыз. Каядыр килеп чыга, каядыр килеп чыкмый. Ләкин илмә такталары белән проблема әле дә шишелмәгән. Татар теле ул татар теле дәресләрендә генә түгел, ул урамда, шәһәрдә үз дустың белән сөйләшү теле дә булырга тиештер бит.
Менә хөрмәтле җәмәгать, инде тапшырубыз тамам, нокта куер алдыннан шул сорауны бирәсем килә. Ана телен, татар теленә ихтыяҗны арттыруда нәрсә таяну ноктасы булырга? Таяну ноктасы булырга тиеш. Дәүләт стандартлары мәгариф буенча үтәлергә тиеш. Уку-укыту планнары үтәлергә тиеш. Программалар үтәлергә тиеш. Һәм башка фән укытучылары кебек үк татар теле һәм әдәбияты укытучылары чынлап та җитлеккән, югары профессиональ әзерлеге булган кешеләр булырга тиеш. Һәм иң беренче чиратта алар үз телләрен, үз милләтен, үз кавымын шиксез мәхәббәт белән яратырга тиеш. Менә кайда таяну ноктасы. Фатип абый. Мин булай Бер җөмлә белән генә вакытыбыз тамам шулай да. Булай карыйм. Biz менә нәрсә генә гамәл кылсак та, нинди эш кенә, без үзебезнең телебезгә, милләтебезгә нинди файда китерәбез. Шушы ноктадан да һәр вакыт истә торырга тиешбез. Мин уйлыйм, бүгенге тапшырудан соң бәлки безне караучылар булса да, моның турында уйланырлар әле дигән теләктә. Сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.